Республика парламентарийлары Дәүләт Советінің күзгі сессиясын башлап жіберді. Парламент хабарлары белән сезне Алия Галиуллина таныштыра. Көн тәртибенә 30-дан артык мәсьәлә кертелгән иде. Иң зур блокны бюджет комитеты әзерләде. Ул бюджет кодексын һәм салым законнарын үзгәртүгә бәйле. Халык ышанычлылары балиг булмаганнарга алкогольсез, тоник эчемлекләрне һәм сыйыкландырылган углеводород газы булган товарларны ваклап сатуны шикләү яклы. Депутатлар үзәк сайлау комиссиясе әгъзаларын ачыкладылар. Безнең республика белән Мари Эл арасында шикне билгеләү турындагы килешүне расладылар. Республика хөкүмәте составында яңа вице-премьер була. Президент тәкъдиме белән депутатлар бу вазифага Казан башкарма комитеты аппаратының элеккеге җитәкчесе һәм иске шәһәр префекты Евгений Варакин раслады. Ул төбәкләр белән эшлекле һәм мәдәни элемтәләрне үстерү өчен җаваплы була. Утырышта Варакин үзе юк иде. Рөстәм Миңнеханов кушуы буенча ул Лисичанскида, безнең республика Украинада иминлек урнаштыруда ярдәм итә. Нужен человек компетентный, опытный, авторитетный, который будет выполнять задачи от имени Республики Татарстан. Я обращаюсь к депутатам, нам всем, и правительству, и депутатскому корпусу. Мы закреплены как республика. Значит, на эту территорию мы будем выезжать, в том числе и депутаты, будем оказывать поддержку. Парламентарийлар үзәк сайлау комитеты әгъзаларын билгеләү өчен рейтинглы тавыш бирүгә мөрәҗәгать итте. Кандидатлар Дәүләт Советы раслаган саннан күбрәк иде. Икенче яртысын закон нигезендә президент раслады. Социаль сәясәт комитеты балиг булмаганнарга алкогольсез, тоник эчемлекләр һәм сыйыкландырылган углеводород газы булган товарлар сатуны закон белән шикләргә тәкъдим итте. Дәлилләрне республика прокуроры җиткерде. На сегодняшний день подростки не ограничены в приобретении опасных для них энергетических напитков, стоимость которых невысока. Принятие законопроекта позволит противостоять обозначенной проблеме. Прошу вас сполна воспользоваться предоставленными полномочиями и исполнить гражданский долг для защиты нашего подрастающего поколения. Утырышка әлеге актуаль мәсьәлә буенча фикер алышырга парламентта тәкъдим ителмәгән партия вәкилләрен чакырдылар. Халык ышанычлылары быелгы бюджет парламентларын төзәтте. Казанда өстәмә рәвештә 50 миллиард сум акча билгеләнгән. Депутатлар безнең республика белән Мари Эл арасында шикләрне билгеләү турындагы килешүне раслады. Узган атнада Казанда Беларусь Республикасы премьер-министры Роман Головченко җитәкчелегендәге делегация булып китте. Кунакларны парламент рәисе Фәрит Мөхәммәтшин озатып йөрде. Алар Бәшир Рәмиев исемендәге IT-паркта һәм инвестицион үсеш агентлыгында булды. Сәүдә сәнәгать палатасында Татарстан президенты һәм Беларусь премьер-министры Татарстан-Беларусь бизнес форумын ачты. Югары технологиялар өлкәсендәге яңа технопаркта кунакларга МТС 112 пилотсыз тракторын күрсәттеләр. Ул Казан университетының исәпләү математикасы һәм мәгълүмати технологиялар институты һәм МТС Татарстан компаниясе белән берлектә эшләнгән. Модель кырларда, фермаларда, заводларның ачык территорияларында профильле эшләр башкару өчен билгеләнгән. Беларусь 152 тракторы базасында оештырылган пилотсыз оператор дистанцион режимда махсус программа аша идарә итә. Яңа техника белән берничә компания кызыксынды инде. Делегация технопарк мөмкинлекләре белән җентекләп танышты. Биредә балалар технопаркы, кибер арена һәм конференция заллары бар. Балалар IT-паркында яшьләргә робот техникасы, 3D модельләштерү, программалаштыру, прототиплаштыру буенча төрле белем бирү киңлекләре булдырылган. Республикада эшләүче технопарклар, махсус икътисади зоналар һәм махсус салым режимы тоссырлар күптән инде инвесторларны җәлеп итә башлады. Бу хакта Беларусь коллегаларына Татарстанның инвестицион үсеш агентлыгында сөйләделәр. Биредә республиканың һәм аның муниципалитетларының икътисади һәм инвестицион мөмкинлекләрен тәкъдим иттеләр. Инвестицион үсеш агентлыгы җитәкчесе Талия Миңнуллина бердәм презентация үзәген күрсәтте. Инвесторлар өчен мөмкинлекләр, алар белән хезмәттәшлек буенча системалы эш турында сөйләде. Беларусь Республикасы Татарстанның күптәнге стратегик партнеры. Соңгы 10 елда Беларусь Республиканың төп тышкы сәүдә партнерлары бишлегенә керә. Узган ел Татарстан белән Беларусь арасында товар әйләнеше 850 миллион доллардан артып китте. Сәүдә сәнәгать палатасы мәйданчыгында Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов һәм Беларусь премьер-министры Роман Головченко Татарстан-Беларусь эшлекле форумын ачты. Беларусь партнерлары безгә тракторлар, компрессорлар, фермер продуктларын китерәләр.
итәләр. Татарстан предприятиеләре партнерларына двигательләр, генераторлар, нефть һәм нефть химиясе продуктларын озата. Агросәнәгать һәм транспорт комплексында да зур мөмкинлекләр бар. Фәрит Мөхәммәтшин узган атнада Мәскәүдә Федерация Советы рәисе Валентина Матвиенко һәм аның беренче урынбасары Андрей Турчак белән очрашты. Парламент рәисе шулай ук Адыгейның, Кабарды-Балкар һәм Карачай-Черкес республикаларының 100 еллыгына багышланган тантаналы чарада катнашты. Мәрхәмәт берләшмәсе депутатлары дистанцион эш режимы шартларында хатын-кызларны хезмәт хокуклары мәсьәләләре буенча фикер алышты. Парламент хәбәрләре турында кыскача шулар иде.